Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня я хочу сделать эксперимент. Ролик будет только на татарском языке. Ведь это мой родной национальный язык. Может, кому-то будет интересно посмотреть ролик или послушать именно на татарском языке. Да. Ты тоже здороваешься? Молодец. Малыш с вами тоже здоровается. Hayırlı gün benim тамашачыларым. Бүгін өзімнің татар тілінде ролик снимать етергә булдым. Ролигым үзебезнең татар ашларының берсе пәрәмәч. Әнием минем еш кына пәрәмәч пешерә торган иде. Әнием Менәүвәрә, әтием Закир. Алар инде бик күптәннән бирле мәрхүм булдылар. Әтием белән әниемне еш кына исемә алам. Бигрәк тә берәр нәрсә пешерергә булсам, әни исемә төшә. Әнием әйтә торган иде, ирләрегезне эштән тәмле ашларыгыз белән елмаеп каршы алыгыз дип. Дөнья алдаш гел елмаеп кына каршы алып булмый бит инде, әйе, дөресе шул. Камыр ашлары пешергәндә күбесенчә бәрәңге белән пешерергә тырышабыз, потому что бәрәңге туклыклы ризык дидерә. Пәрәмәчкә, конечно, күбрәк бәрәңгесен салыгыз дидерә. Шуңа күрә мин инде өйрәнгәнмен пәрәмәчкә бәрәңгене күп итеп салам. Менә хәзер шул бер ризыкны пешерә башлыйбыз. Мин, конечно, онны белмим күпме салырга. Шуңа күрә монда 1 кило он үлчәп куйдым да, азак үлчәп, күпме тотынганымны белеп, видео астына күпме нәрсә кулланганымны язып куермын дип уйладым. Мин бөтен ризыкны да әнием кебек на глаз, күз күләме белән генә эшлим. Минем кызларым да шулай, үзем дә шулай, әни мәрхүмкәй тоже шулай итә торган иде. Шуның белән мин примерно монда алдым инде нәрсәләр кирәген, язып барымын. Шуннан сезгә күрсәтермен. Бүген без пәрәмәч пешерәбез. Пәрәмәчкә 1 стакан, монда 200 грамм сөт саламын. 300 грамм ак май эреттем саламын. Пәрәмәчтә май күбрәк булса, тәмлерәк була. Кемгә май ярамый, можете әзрәк салырга. 2 йомырка салам. Тавыкларыбыз йомырка сала башладылар, Аллага шөкер. 1 чәй калагы туз салам, можно чуть-чуть әзрәк, но мин өеп салдым. Шулай ук 1 чәй калагы сода салам. Сөт булмаса, кефирда да можно эшләргә. Катыкта. Өеп кенә 1 аш кашыгы каймак салам. Шушны әкренләп кенә бутыйм да. Әкренләп кенә он сала башлыйм. Сразу бер юлы күп итеп он салмыйбыз. Шушы. Безнең погодаларыбыз шушы көнне бик ялы торды. Плюсовой температуралар булды. Мин вынышкаларымны Сабина белән Диананы чаңгы базасына йөртәм бит инде. Үзем дә шунда әзрәк йөргән булам. 5, 6, 7 километр җайлап кына, әкренләп кенә. Каты чирләп киттем, аны беләсез. Хәзер Аллага шөкер, операциялар булды.
Үземне яхшы чувствовать итәм. Тырышамын. Үлмәскә тырышамын. Күп дарулар бирделәр бит инде. Күп дарулар эчәмен. Менә хәзер 6 айдан Алла бирсә тагын барам. Проверкага. Төрле чаклар булып китә инде. Авыррак эшләргә ярамый. Кайгырырга ярамый. Даже бик шатланырга ярамый. Шуның белән үземне үзем кулга алып, өйдә җайлап кына эшләп, балаларны ашатып, мәктәпкә җибәреп, каршы алып, тәмле әйберләрне пешереп. Теге вакытларда операциядән соң бик тәмле әйберләр пешереп булмады. Шул аш пешердем инде. Кайтуларына күбесенчә магазиннан сатып алдык. Хәзер инде Аллага шөкер, аякка бастым. Моныкларым, бунышкаларым тыңлыйлар, ярдәм итәләр, авыр күтәртмиләр, кайгыртмыйлар. Шуңа күрә алга барам. Конечно, бирделәр инвалидность, пока 3-нче группа. Дарулар бушка. Булганнарын бушка бирәләр инде. Булмаганнарын, кыйммәтлерәкләрен сатып алырга да туры килә. Ну, нишлибез инде? Булмаганны алып булмый. Ел азаклары булды, может, шуның белә дә юктыр. Менә шулай иттереп камыр басабыз. Бик каты да, бик йомшак та булмасын. Мен перчатка кигән дип аптырамагыз. Кызым эшкә киткәндә маникюр эшләп китте. Юлия Себердә, вахтада. Шуның белән камыр ашына перчатка кигән балам. Перчаткаларын да алып бирде. Тырнакларыңны сакла диде. Матур гына итеп йөрү диде. Менә шундый эшләр. Менә шушылай бастым. Йомшак кына, тәмле генә булырга тиеш. Камырым. Хәзер монанда салам да 1-20 минут каплап торып ял иттерәм. Узакламый бәрәңге дә пешә. Бәрәңге пешкәч, аңа ак май салып, ак кына итеп башлы суган турап, борыч салып төябез. Кемдер башка төрле тәмләткечләр яратадыр. Можете салырга, кемдер йомырка да өстәп куя шунда. Кемгә ничек ошый, шулай эшләй. Шулай итеп тәмле итеп пешерә. Камырыбыз ял итте. Менә нинди йомшак булып. Күрәсезме, нинди йомшак. Асыл булып. Безнең әниебез камырны калын эшлидер я. Бәрәңгене дә калын итеп куя. Шулай ук без дә шуңа өйрәндек. Кайбер кешеләр тоненький эшлиләр, бик юка итеп бәрәңгесен җәяләр, ягып кына. Камырын да юка гына эшлиләр. Ну, кем ничек теләй. Кемгә ничек ошый, кем ничек ярата. Шулай инде. Минем бәрәңгесе дә калын була, күп ягыла. И камырым да калын була. Авыз тутырып, кабып, шәйнәрлек булсын дим мин. Шулай ук мин кичкенә пилмәннәрне яратмыйм. Кемдер шулай пилмәнне бәләкәч кенә итеп эшли бармак бите хәтлек кенә. Особенно рестораннарда, кафеларда. Матурлыкка матур, конечно. Но мен пилмәнне эрерәк эшлим. Авыз тутырып, шәйнәрлек булсын дип. Күлдереп алыйм әле үзегезне әзрәк. Мен повар да түгел, кондитер да түгел. Но үзем ничек эшлим, шуны күрсәтәм инде. Нәрсә күрсәтәм инде тагын. Башка күрсәтер әйбер юк.
эшләмим, эшемне күрсәтерим, өйдә ятам. Пенсионеркамын. Нәрсә пешергәнне сорашалар подписчикларым. Шуңа күрә инде тырышам. Сирәк-мирәк булса да күрсәтергә. Пока йортта эшләр юк. Карны улларым көриләр. Озакламый бакча эшләре башлана инде. Рассадалар, бакча эшләре. Әзрәк мыналай кырын күтәребрәк куябыз. Кырларын йомырка белән сөртеп чыгам. Кырлары матур булсын дип. Матур булсын, тәмле булсын, аппетитный булсын. Самый кырларына бит инде бәрәңге җәелмәй. Бортики дибез бит инде урысча. Шушылай хәзер пешкән, тигән бәрәңгебезне җәябез. Быел безнең бәрәңгебез карала. Җәй көне булса без монда салырыйк бәрәңге өстенә зелень, яшел суган, укроп, петрушка. Киптергәннәр бар ул. Ул киптергәннең исе дә бик итеп чыкмый инде. Туңдырганнарыбыз, конечно, әйбәт иде, туңдырганнарыбыз да бетте. Бик яратабыз. Зелень, балалар да ярата. Тәмле дә, матур да, файдалы да. Бу минем баскан камырым, бәрәңгем зур бер дискка җитәргә тиеш иде. Мин бәләкәй диск белән эшлим. Икенчесен мин электродуховкама куям, бәләкәй дискка. Әйе, сиңә дә була өлеш. Малыш зарланма. Урамда йөреп кердең. Хәзер тагын чыгарсың. Ана шулай минем белән сөйләшә йөри ул. Өреп. Миңа кушып сөйләшә. Минем белән эшләшә. Балаларны каршы ала. Эт Юлиника. Балалары белән Юли вахтага киткәч эшкә миңа кала инде. Нәнәйгә килә, бәләкәй эт тоже. Акыллы. Диваннарга, караватларга менмәй. Менә торганы, әрләйбез, әрләгәчтен, әрләгәнне аңлый. Туалетка инде эшен бетерергә тышка йөри. Обычно алар пеленкига йөриләр, өйдә этләр, лотокка түгел. Безнең инде үзебезнең өебез булгач, без прогулкага чыгарабыз 5-6 мәртәбә тышка. Мына җәеп куйдым бәрәңгене камырым өстенә. Духовкам кабынган, 180 градуска җитте. Шушы 180 градуслы истелеккә 35-40 минутта пешә пәрәмәч. Конечно, духовкалар төрлечә була, төрле кешенең төрлечә духовкасы. Минеке шулай инде. Мин хәзер изучила. Менә бу табанны да эшләдем. Монысын инде электродуховкага куям. Минутка 180 градус. Бәләкәй табадагысы пеште.
Анысы 30 минутта пешә. Бик тәмле күренә. Электродуховкада тизрәк пешә. Газ плитәсенә караганда. Бу пәрәмәчне эссе килеш ашасаң бигрәк тә тәмле. Суынса йылытып була. Формасын югалтмый. Ана шул бәрәңгегенә каралмасын. Менә нинди тәмле булып пешкән. Нык тәмле. Камыры нык тәмле булган. Бәрәңгесе дә тәмле. Камыры йомшак, менә алынып тора. Әйбәт итеп пешкән. Ашап туя алгысыз. Хәзер минем оныкларым кайта мәктәптән. Как раз олар кайтуына минем пәрәмәчем әзер. Менә тагын бер таба пәрәмәчемә пешердем. Монысы зур таба, камырым, бәрәңгеләрем. Бөтенесе дә бер төсле. Бер үк камырдан, бер үк бәрәңгедән пешердем бит инде. Просто аерылашулардан гына берсе электрический духовкада пеште. Бәләкәй табам, зурысы инде газ духовкасында пеште. Бик тәмле, ашап карадым. Сезне дә чакырам чәй эчәргә. Бергәләшеп, тәмле итеп чәй эчәрбез. Белмәгәннәр пешереп карагыз, белгәннәр пешерәсездер инде. Моның, конечно, өстенә тоже бәрәңге өстенә дә йомырка сарысы буяп була. Алай бигрәк тә матур күренә. Бәлки тәмле дә буладыр. Мин алай иткәнем юк, конечно. Но минем балалар шулай төрлечә пешерәләр. Менә мин сезгә бүген әнием пешереп өйрәткән таба пәрәмәче пешердем. Бик тәмле була. Сез ничек пешерәсез, нинди юллар белән пешерәсез, нәрсәләр өстисез, нинди рецептларыгыз бар? Сез миңа тоже комментарийда язып җибәрегез. Миңа бик приятно була. Сезнең шулай мине дә өйрәтеп язып ибәргән рецептларыгыз булса, сезнең ысул буенча да мин Алла бирсә пешереп карармын. Шушының белән мин бүгенге тамашамны тамамлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, ян тынычлыгы, дөнья бәрәкәте, узын гомер, мәхәббәт, тынычлык телим. Барыгыз да сау булыгыз. Киләсе очрашканга хәтле сау булыгыз.